Бүген без җир йөзендәге иң кадерле, иң яраткан кешебез, тормыш иптәшем, әниебез Айгөл Өлфәт кызы Хәбированы ямьле кышлар бүләк иткән матур гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Син безнең тормышыбызга бәхет һәм шатлык бирүче якты нурыбыз. Безнең алыштыргысыз, назлы кояшыбыз. Син безне җылы йортыбызга тартып торучы илаһи затыбыз. Йортыбызның нуры, яшәү чыганагы син. Биргән мәхәббәтең, яратуың, өйдә уңайлыклар тудырганың, безне һәрвакыт аңлаганың өчен мең-мең рәхмәт сиңа. Безгә синең яныңда җылы, якты һәм рәхәт. Без сине кайгыртучан, олы йөрәкле, изге күңелле, үтә дә ярдәмчел булуың өчен бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Кадерлебез, күз нурыбыз безнең, туган көнең белән! Без, тормыш иптәшең һәм улларың, телибез сиңа алдагы көннәрдә дә шат күңелле, уңышлы һәм матур булып калуыңны. Синең һәр көнең туганнар, дуслар һәм яхшы кешеләр белән очрашуларга бай булсын. Бәхет һәм мәхәббәт хисләре сине һәрвакыт озата барсын. Безнең йортта һәрвакыт шатлык һәм мәхәббәт булсын. Яшә, кадерлебез, уңышларга ирешеп, авырлыклар белмичә. Күзләрең шатлык нурларына балкып торсын, барлык теләгән теләкләрең тормышка ашсын. Бел, син һәрвакыт безгә таяна аласың. Без, әлбәттә, иң беренче булып ярдәмгә килербез синең янга. Һәрвакыт елмай, шатлан һәм көл, ә без моның өчен бик нык тырышачакбыз. Кайгы-хәсрәт мәңге юл тапмасын безнең тату, бердәм ояга. Пар канатлы булып тигез яшик, бәхет-шатлык татып дөньяда. Авырлыклар инде артта калды, җиңеп бардык һәрбер киртәне. Бәхет, шатлык һәм куаныч белән Каршылыйк без һәрбер иртәне. Киләчәктә сиңа күркәм тормыш. Уйлама син үткән көннәрне. Мөмкин булса җыеп бирер идек Дөньядагы барлык гөлләрне. Күпләр микән синең кебек изге җанлы, олы йөрәкле? Хөрмәтебез зур сиңа, бәгъребез. Син бит безгә бик тә кадерле. Мәхәббәт хисләре белән тормыш иптәшең Илдар, улларың Илдан һәм Тимур. Без дә тирән эчтәлекле мәхәббәт белән сугарылган хат юлларына кушылып, хөрмәтле юбилярыбыз Айгөл Өлфәт кызын салкын кышлар бүләк иткән матур гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Алдагы көннәрдә дә ныклы тазалыкта, гаилә бәхетендә, балалар ихтирамында тагын да матур гомер бәйрәмнәрегезне якыннарыгыз белән бергә каршы алырга язсын дибез. Юбилеегыз котлы булсын!